Ben bualarına düşüp, kişilerden koşup, özüm gına tabiat bilen sileşip, sirleşip, gözümden yaşlar ağızıp, kuvlumnu saflandırıp, bik kupkiler, şu şıkırlarda çıktı. Sara Sadıkovanın bütün turmuşu, icatı, nendidir bir sirli muciza. Şul mucizanın sirleri, tiren yaşırıngan tılsım kişi nersedeyken. Yırşı kompozitorның turmuşu hem icat yolu, şuşu jilli, davullu, yarsulu tabiat halati şekilli katlaulu, ağır kirinti uzdu. Sara Sadıkovanın jırları onun biyografisi, ili halkı bilen birge yaşagan biyografisi. İcat yolundagi kirtelerini, karşılıklarını, onun talantın tanırga tilemişe kimse tülerini jingip, kırışıp yaşagan biyografisi, yazmışı. Qozon şəhərinin Tatarstan uramındağı Sara Sadıkova yaşagan 13-cü yurt. 1995 yılda bu yurtqa Sara Sadıkovaga memorial taqta qoyu tantanası buldu. Sara apa bizning san'atimizda eskitkish bir o'rin tuta turgan kishi. Aning bilan kimni de çağıştırırga da ağır şekilli. Çünkü u san'atda, muzika san'atında iki turmush kechirgan kishi. Birinchi turmushi aning ijrochi olarak o'tdi. Hem ol anda da eng javobli o'rinlarda, eng javobli konsertlarda qatnashib, eng javobli asarlarni boshqarib, xalq ko'ngliga kirib, Tatar sanduqachi degan maqtovli xalq tarafından berilgan shunday ismga loyiq kishi bo'ldi. Ondan ikinchi umri onun muzika yozuv ülkesinde buldu. Hem hazır bütün Tatar halkı arasından bir ağırdır Sara Sadıkova degan kompozitörün ismini bilmegen, hemen keyin jaratıp jırlamagan kişi. O halkımız ko'ngliga eskitkiç tiran kirib o'rnashgan kishi. Jir tuduruv, jir ijod etu, ul tiran dengiz tubinden kıymetli enji merjan tabugatın hizmet. Halkın Sara Sadıkova jırlarını şul kadar yaratuğunun siri nersede eken? Bugün kompozitorның uyları, fikirleri, ümitleri, üz halkının uyları, tilekleri bilen tenger kilidedir. Halkının yazmışın üz yazmışıydır. Üz yürege aşağı geçirip yaşavundadır. Halk yazmışı Sara Sadıkova'nın üz yazmışıydı.
Kim bilә, бәлки кичкенә Сара бу дөньяга килгәндә үк җырлары, моңнары белән бергә килгәндер, бергә тугандыр. Көтеп алынган бала Сара 1906 елның 1 ноябрендә Казанның Париж коммунасы урамындагы 18 йортта гади сәүдәгәр приказчик Гариф ага белән Биби Гайша апа гаиләсендә дөньяга китә. Гариф ага белән Биби Гайша апа бу йортка бу көнне туганнарына кунакка, күңел ачу мәҗлесенә килгән булалар. Табын тирәсендә җырлап утыралар. Ә кеше якта Киндек әбисе әче тавыш белән кычкырып җылап дөньяга килгән нәни Сараны җылы кулларына ала. Сара Садыйкованың җырлап утырган мәҗлес вакытында дөньяга килүе бәлки шыраклыгына бер хәлдер. Ә кем белә? Бу бәлки матур бер фалдыр, кызыклы, серле фалдыр. Минем әнкәй бик оста гармунда уйнаучы, үзе җырлаучы. Без әнкәйдән күрмәкче һәммәбез дә җырлап үстек. Безнең барыбызда җырчылар идек, гармунчылар идек. Безнең әткәй бик тырышты бу мәсьәләдә. Менә безнең әткәй урыс дип әйтим инде, молодец безнең әткәй. Чөнки ул безгә һәрбер журнал, китаплар, бөтен нәрсәләрне ташып кына торды өйгә. Без кичкенәдән укып үстек, журналлар белән танышып, бөтен дөнья хәлләре белән танышып, матур әдәбият белән танышып үстек. Киноларга йөрттеләр, театрларга йөрттеләр безне. Менә без җырлап, уйнап үстек. Мин үскән вакытта өебездә ике төрле гармун бар иде. Итальян гармуны, рус гармуны, аннан соң Стелла дигән уен коралы машинасы бар иде, граммофон, зур морҗалы. Сабыйларның канатланыр вакыты мәктәпләрдә укыр чак булыр. Бик Тукайыбыз сабыйларыбыз турында әнә шулай ди. Кичкенә Сараны әти-әнисе Казанда беренче тапкыр ачылган кызлар мәктәбенә бирә. Алдынгы фикерле меценат Фатиха Әйтова ачкан бу мәктәп мәдрәсә заманасы өчен мактаулы белем йорты була. Парижда Сорбонна университетын тамамлап кайткан математик Сара Шакулова һәм укытучылар Газиз Губайдуллин, Рукия Мөхәддинова, Мәрьям Мөштәриевалар демократик карашлы укытучылар булалар. Бу мәктәп Сара күңелендә хезмәткә мәхәббәт, холкында тыйнаклык, матурлыкны тую, сәнгатькә, гүзәллеккә омтылыш тәрбияли. Шушы мәдрәсәдә укыган чагында ук үсмер кыз Сара бергә укыган дус кызларына яшереп кенә Рукия Гөлкәем җырын бик матур итеп җырлый. Сараның җырлавын белеп алган Фатиха Әйтова аны мәдрәсәдән чыгара. Мәдрәсәдә укучы кыз баланың җырлап йөрүен әдәпсезлек саный. Фатиха апасы Сараны әлбәттә мәдрәсәгә кире ала. Чөнки ул бу кыз баланы ярата, аның яхшы укуын таный.
Фатиха Аитова мәктәбен тамамлагач, Сара Садыйкова 1919 елда Совет власты яңа оештырган педагогия техникумына укырга керә. Бу техникумда ботаника дәресләрен алып барса да, музыкада укыткан татар халкының беренче композиторы Солтан Габаши белән очрашып таныша. Солтан Габаши Сара Садыйкованың беренче остазы. Сара Солтан абысы язган җырларны зур осталык белән башкара. Солтан abi Габаши үзенең хорын театрга алып барадыр. Шушы театрда артистларны күреп, уеннарына кызыгып, теге яисә бу артистка булып, кыланып, класска кайткач, уйнап карап, шулай итеп йөри торгачтын, менә Сара бик оста уйный дип, миңа тотып күрсәттеләр дә, рольне миңа тапшырдылар. Мин анда бер артистканы яратадыр идем, Әшрәф Синяева. Әшрәф Синяева булып кыланадыр идем мин, мәктәпкә кайтып. Әгәр дә берәр укытучыбыз килми калса, мин шул класска керәдер идем дә, шушы үзебезнең класста бөтенсен җыеп, шул артистка булып уйнап, кыланып, шушы итеп тып-тын булып утыра торган идек. Мәктәп директоры гаҗәпләнеп, ишекне ачып карар иде. Булар нишләп утыралар икән дип. Мин укый торган техникумда ашларга файда итер өчен бик зур спектакль куйдылар. Ул спектакль «Буз дикет» дип атала. Анда хан була, хан кызы була. Шушы спектакльдә миңа хан кызын тапшырдылар уйнарга. Ул бик катлаулы роль булды. Мин аны уңышлы башкарганмын. Шулай итеп мин артистка булып киткәнмен. Солтан Габаши Сара Садыйковага бергән визит карточкасында яшь Татарстанның яшь таланты, сөекле шәкертем Сара. 1921 елның декабрендә син беренче мәртәбә Сахиб Җамал ролендә сәхнәгә чыктың. Казан халкының мәхәббәтен, татар матбугатының диккатен җәлеп иттең дип язды. Яшь Сараны биеклеккә, музыка дөньясының зәңгәр биеклегенә дәртле яшьлеге, канатлы яшьлеге чакыра. Безне сайлап алдылар да, давай булар оперный җырчылар булсыннар. Буларны Мәскәүгә музыка мәктәбенә, югары музыка мәктәбенә җибәрик диделәр. Biz iki kız Мәскәүгә барып төштек. Бу инде Татарстан безне командировать итте. 10 тәңкә генә стипендия биреп. Ул инде 10 тәңкә акча Мәскәүдә трамвайларга гына җитә торган акча. Югыйсә ашарга җитә торган акча түгел. 1922 ел. Без у вакытта 17 яшьлек булсак та, бик үзебезне зур яшьлеләргә куеп, зурга куеп йөртән идек. 25 яшьлек кеше шикелле йөртән. Урысча җырлый белмибез. Урысча сөйләшә беләбез әлбәттә. Но җырлый белмибез. Нота танымыйбыз. Залда утырган карт профессорлар каршында имтихан биреп кирергә кирәк. Мин сахнәгә җигеп мендем дә, пианинога утырдым да, уйнап, Аллага тапшырып татар халык киен җырлап җибәрдем. Шушы халык киен җырлап җибәрүем булды, профессорлар көлеп җибәрделәр. Хорошо, девушка диделәр. Тавыш әлбәттә бик матур булган,
Yokka gana jibermegenden indi okurga. Çiltirep turgan şunday motor tavuşlar bulgan. Şundan arısın ne aytam, haraşo digeşin Allah'a şükür alalar iken dip turam indi. Alalar iken mine dip turam. Alay tugul iken ele tikişeler iken benim ıslıqna. Bir profesör yığıp bindi de sahnege, bir ki oynayda, ne di, şunu atıp alıp di, jırlap birigizdi. Bu bitini mümkün tugul. Hazının işindekini atıp alıp jırlap birige. Amma lekin bularının oynagan jırları bizim tatxaylupka aşağı. Xaylupni jırlap. Tikiler de şulay kılıp jiberdiler. Yartsın jırladığında, hıvatit digeç tuktadı. Bular ettiler, ay bir heybet işte bileyken, ıslığı bir şey iken dediler. Konservatoriyinin açlı tuklu yolagaş studentine eylem gittim. Yazgı matur irteler soranın көңелін nişkerde. Көңел türünde yazgı irtelerde sayragan kuşlar tavışı, kuşlar muңı tibrene. Bulaşak, tuaşak jırlarının muңnары şınlay. Muzika dünyasının tike kıyalarından yaş saraga Beethoven, Bach, Brahms, Schumann, Chopin, Alябьев, Çaykovski kibik büyük kompozitorlarının sınavlı, sirli qaraşı tübeleki. İcat kişisine köpmü gazaplar, köpmü mihnetler kurge. İcat kişisinin neler kütkenin, muzika degen ilahi güzellik nişik tuğa, kişi bu mucizanı nişik tudura. Yaş sara eli bularını göz aldına getirip jitkirni. Okuğun, tek okuğun gına bile. 1925 yılda Qozonda birinci Tatar operası saniyenin premierası bola. Sultan Gabashi, Aziz Al-Muhammadov, Vasiliy Vinogradovlar icat etken bu operada saniye partiyası maxsus Sara Sadıqova tavuşuna yazıla. Tatar matbuatında Sara Sadıqovanın Saniye Partiyasının zor uңыш bilen başkaruğu turunda makaleler yazıla. Tatar matbuatına tugul, Nemiz gazetleri, İtalya jurnalı Oriental bitlerinde bu opera Tatar dünyasında zor yangalık deyip yazıp çıgalar. Moskov menim yaşlık şehrim, Moskov menim birinci muhabbetim şeşek atkan jerim deb aytaydi Sarapa. Moskov konservatoriyasında okup, Moskov işçi teatrında işlep yürgen yıllarında, ul Lunasharskiy isimdagi teatr institutunda rejissörlükka okuşu Aziz Aydarskiy bilen işraşıp dostlaşa. Aziz näli yaş sonra Qozonda pedagogiya texnikumunda okup yürgen çağında ok, Tahir Zühre spektaklinde Tahir rolünde görüp aşık bular. Aziz Aydarskiy, Gitista, Stanislavski, Mirxold, Nemirovich Danченко kibik büyük rejissörlarda okup bilim algan, Rus hem Avrupa teatr kulturusun yaxşı bilgen Tatarlardan birinci profesyonel teatr rejissörü. Sara Sadıqova birinci profesyonel jırçı, şın mağnasında talantlar gailesi bulan.
Мәскәүнең Татар тыкырыгы дигән урамда, мәчет янындагы тулай торакта бергә укып, бергә иҗат итеп, алар кичкенә генә бер бүлмәдә яшиләр. Мең 1927 елны Солтан Габәши, Газиз Әл-Мөхәммәтов, Василий Виноградовлар иҗат иткән Татарның икенче операсы «Эшче» сәхнәгә куела. Бу операда Сара Садыйкова Сәлимә һәм Сәрби партияларын башкара. «Эшче» операсы социаль конфликтка корылган, татар пролетариатының сыйнфый аңы уянуын чагылдырган булуы, татар сәхнәсендә беренче тапкыр эшче образын гәүдәләндерүе белән саниядән аерылып тора һәм тирән идея эчтәлекле спектакль дип бәяләнә. Моннан 60 еллар элек язып алынган Нигъмәт ариясы Газиз Әл-Мөхәммәтов башкаруында яңгырый. Эшче спектаклендә катнашучылар Идел буйлап көймәдә йөрергә, ял итәргә чыгалар. Җыр, музыка. Сара Садыйкова җырлый. Җырлый гына түгел, сайрый. Сара Садыйкова татар җырларын башкару сәнгатенә беренче булып матур яңалык кертә. Колоратурлы сопран тавышына бик нәфис бизәкләр өстәп, колоратурлап сайрап җырлый башлый. Әйтерсең, сандугач сайрый. Татар театры тарихында Сара Садыйкованың үз урыны бар. Сара Садыйкова музыкаль драмалар, музыкаль комедияларда җырлап башкарыла торган онытылмас образлар иҗат итте. Аршин Малаланда Асия, Галявануда Галявану, Кандыр буенда Фәридә, Зәңгәршәлдә Майсәрә, Наемщикта Зөбәрҗәт, ил драмасында Зифабану һәм башка образлар аның күп кырлы, зур кылачлы, сәләтле җырчы артистка булуын раслый. Otuzuncu yıllar başında Sara Sадыйкова özünün turmuşunda zor vacihalar keçirə. 1933 yılını qatı avrudan süyükli iri Газиз Айдарский vafat bular. Yaşlı tol qalğan Sara Sадыйкованың qanatlары qayırılğan, jarahətlənən bir quş sıman yalğız qalğan günləri, qaya barıb bərilirgə bilmi yürgən şaqları bular. Kader bulup kildi baba, Kıyaş nurunu bağladı, Dalımızdı, hayatımızdı, Bir kız dostum tatmadı. Babası, üst arası,
iki kanat, kanat kanat, dur dağından yeşirde. Balası, küz karası, siznedi de yeşinde. İki kanat, kanat kanat, dur dağından yeşirde. Kıştı bir kız, düştü bir kız, kanatımda yarası. Yaş aralaş yılmaya yukarıda balası. Balası, küz karası, siznedi de yeşinde. İki kanat, kanat kanat, sur dağından yeşirde. Balası, küz karası, siznedi de yeşinde. İki kanat, kanat kanat, sur dağından yeşirde. Balası, küz karası, siznedi de yeşinde. İki kanat, kanat kanat, sur dağından yeşirde. Balası, küz karası, siznedi de yeşinde. İki kanat, kanat kanat, sur dağından yeşirde. İki kanat. İki kanatның birisi teatr, birisi jыр. Şulay ук Сараның iki kanatı da sınar mıken? Teatr, sahne, jыр. Sara Sadıkованың авыр шакларында birden bir таянışı. Dostları, туганнары, ұстазлары, аның рухи киңәшчеләре. Яшь Сараны иң беренче тапкыр сәхнәгә алып чыгучы театр, jыр сәнгатенә алып керүче Солтан Габәши булса, драма артисткасы буларак формалашуына һәм үсүенә татар халкының мәшһүр драматургы Кәрим Тинчурин зур йогынты ясый. Талантлы артист, режиссер Кәрим Тинчурин сәхнә серләрен өйрәтеп, бик күпләргә остаз булган шикелле, Сара Садыйковага да остаз була. Кәрим Тинчурин халык дошманы дип нахакка гаепләп кулга алдылар, сөргенгә сөрделәр.
Халкыбызның бик күп талантлы уллары, кызлары бер гаепсезгә юк ителделәр. Сара Садыйкова бу фаҗиганы бик авыр кичерде. Гастрольләр. Артист тормышы тәгәрмәч өстендә уза дип тикмәгә генә әйтмиләр. Сара Садыйкованың күп гомере гастрольләрдә уза. Сара Садыйкова кая гына барып чыкмасын, үзенең җыры, үзенең сәнгате белән тамашачыларга шатлык өләшә. Сибир, Урал, Урта Азия, Баку аны сагынып көтеп ала. Birinci mertebe min Sara Hanım bilen әлі мәктәптә укучы буларак 1933 елда Баку шәһәрендә Татар Дәүләт Академия театрының җәйге гастрольләре вакытында чыраштым. Театрның бөтен составы белән да килүе, шундый зур репертуар алып килгәннәр иде. Зәңгәр шәл, наемшик, Кандыр буе, Атылла, Мәкер Мөхәббәт, Тормыш төбендә, Кызгыннар ясында, Тургай, тагын берничә әсәр бар иде. Аларның Академ театрының артистлары, ул вакыттагы бийек артистлар, алар самородклар әлбәттә. Алар инде калмадылар, шул безгә менә театрны васыять итеп калдырдылар. Аларның уеннары ул Баку халкын, татарларны гына түгел, хатта Азәрбайҗаннарын да тетрәндерде. Сара ханымның уены драматик артистка буларак мин хатırıma сеңеп калганы ул Кандыр буенда Фәридә дигән чыбышлар караучы, колхозда чыбышлар караучы кыз ролен уйнады. Шунда шушы спектакльнең герое Акбердинга үзенең мәхәббәтен сөйләгәндә Акбердин аны кире каккач, аның тетрәнеп җырлавы, ул җыргына да түгел, ул ничектер музыкаль монолог булып яңгырады. Бөтен тырышы белән аны кызгандылар, җыладылар, сәхнәдә хатын-кызлар бигрәк тә шәлләделәр. Чөнки Сара ханым гаҗәеп дәрәҗәдә сылу иде, ул гаҗәеп дәрәҗәдә матур иде. Аның йөзе сәхнә өчен яратылган, үзе сәхнә өчен яратылган нәфислек, тизлек, шул кадәр үзенә табындырды тамашачыларны. Газиз Әлмөхәммидов белән алар әле Мәскәүдә татар студиясы укыган вакытта җәйкенне концерт белән килгәннәр иде. Мин анда антураж белән катнаштым, бию белән. Шунда Сара ханымның сандугачы җырлавы аны һәр концертта икешәр мәртәбә җырлаттылар. Шушы сандугач алдан кычкырып утыралар, сандугач, Сара ханым. Аның исме шулай, сандугачлар иделәр, аңа былбылдат иделәр.
yüreğim varmış tutsam sizine sivarım. Kazanda Seydaşevler, Karim Tinçulinler kulasında tiyatrda işlep yatkanda yanadan şunday bir karar çıktı. Tataristan hükümeti karar çıkardı. Tatar opera stüdyosu tüzüyüz Moskov'da min okup kaytkan konservatoriya karşısında. Mine bizge operni tiyatr kerak deyip. Şundan bütün jırşı artistlarını biteli. Studentlar değil, artistlar. Kaybitskaya'da, Aydarflar'da, Mannaplar'da, Nasıttievlar'da, şunda mindaşlar arasında var bizni jiyip aldılar da, şundan soň bizge koşup, yanadan konkurs ilan etip, bik yaxşı tavukçular jigitlerini, kızlarını koşup, bizni bar bizni da Moskovga okurga zattılar. Min yanadan gittim okurga. Yak eski medrese şakirti şekilde. Evvel zamanda 20 yıl okugandım medresede. Min de yanadan gittim, 6 yıl okugan eminde. Yeniden 6 yıl okup kayttım, 12 yıl okudum. Şul konservatoriyada Rus klassika muzikası bilen terbiyelengenge göre hem Tatar halkkilerin kichkineden jırlap üskenge göre ahırsı mine hazindi benim işimden aktarılıp müzik işiga. Bizim bütün simyamız bilen biz artistlar. Benim kızım balerina. Leningrad'da bitirip kayttı. Yerimde artist idi. Musa Jaliller bilen birge okuduk bitindi Moskov'da, Ulda Moskov'da üniversitede okudu. Jurnalistler fakültetinde. Studiyanın edebi bölügün jitekleyen Musa Jalil bilen uçraşular, soranın yalgızlığın, kaygı hasretin unuttura, jırlarga ijad iterge dert, ilham bire, ruhun bayıta. Bu bakşalar, bu alleylarda Musa Jalil bilen Sara Sadıkova'nın yaşlık izleri kalgan. Sara Sadıkova studiyada maqtav gramotlari bilan bo'laklana. Studiyani bik yaxshi belgilarni tamomlay. Moskovdan Qozonga Sara Sadıkova qanotlanib, shotlanib qayta. Yuragida dard, ilham, alda sahna, boshqarashaq obrazlar, jırlar.
Yıllar ötem, yıllar ötem, yıllar şiiri oynadım. İndi jiri var, indi var, tuğan üsken illerge adim. Güne yamadım, Мен 1939 елның 17 июнендә Казанда зур вакыйга була. Нәҗип Җиһановның Әхмәт Фәйзи либреттосын язган Кашкын операсы белән Татар дәүләт опера театры ачыла. Сара Садыйкова бу операда Райхана образын иҗат итә. Татар опера сәнгатенә нигез салучы беренче карлыгачларның берсе буларак Сара Садыйкова исеме Татар опера тарихында үзенең лайыклы урынын алды. Кашкын, Ирек, Илдар, Галиябану, Башмагым, Идел буенда спектакльләрендә җаваплы партиялар башкарып, дистәләгән образлар иҗат итте. Yigit ko'ngli dilkada yoqqan, qurgan, loyaqdan kelgan yurgan, oqsayar kuzini qoy, ketgan Kestir bir go'zal quluqay. Soylar menikan qanduğa, o'ynar menikan qornig'a, havo yarim ko'krak solib kelgandan qahramon, qahramon. Халкыбызның бүйük композиторы Салих Сәйдәшев Сара Садыйкованың композиторлык иҗатына фатиха бирүче булды. Гомере буе Салих Сәйдәшев Сара Садыйковага якын дус, фикердәш иде. Сара Садыйкова Салих Сәйдәшев ышанычын аклап, үзенең җырларында Сәйдәш традицияләрен дәвам итте. Иске кара репродукторлар яңгыраткан бу дәһшәтле музыка, Совинформ бюро тапшырган кайгылы хәрби хәбәрләр һәр кемнең йөрәгенә шом салып, бәгырен титретә. Сугыш. 1941 елның һәр иртәсе шушы шомлы музыканы тыңлаудан башлана. Һәр гаиләгә кайгы, бәхетсезлек китергән сугыш Сарага да кайгы хәсрәт китерә. Bir туганнары Хафиз белән Салих утлы сугыш кырына китә.
Сугышның беренче көннәрендә үк Сара Садыйкова үзенең сөекле кешесен фронтка озата. Хатлар көтә, ләкин хатлар килми. Sağnalar seni yakın dostlar, Köngülümüz seni keşirsen. Bu yerinin köyü Sarapa'nın көңелендә 1942 елны трамвай остановкасында күңелендә туган. Мин бу җырны 1944 елны Ватан сугышының авыр чорында яраланып госпитальдә ятканда Польшада ишеттем. Безнең госпитальгә bir яраланган bir яшь лейтенантны китергәннәр иде. Ул Татарстан егете булып чыкты. Яшь лейтенант әдәбият һәм музыка сөюче булып чыкты. Ул безгә үзенең моңлы тавышы белән җырлар җырлый. Без дә аңа кушылып җырлыйбыз. Bir вакыт ул безгә яңа җыр җырлады. Син кайларда йөрисең икән, алтыным көләч йөзле иркән дип башлана иде ул җыр. Җыр безгә бик ошады. Барыбыз да әйтерсең, барыбызга да безнең сөйгәннәребез, безнең якыннарыбыз, әти-әниләребез безгә өндәшә кебек иде. Ул безне җиңүне даулап, илебезгә кайтырга, туганнарыбызга, сөйгәннәребезгә, яраткан хатыннарыбызга, сеңелләребезгә кайтуга өнди иде. Башкорт халык шагыйре фронтовик Мустай Кәрим белән Сара Садыйкова туганнар шикелле якын дуслар иде. Бу дуслык нәтиҗәсе булып аларның 3нче көн туташ кар ява дигән җыры дөньяга килде. Дәһшәтле аһаңнары белән үзенчәлекле бу җыр фашизмга каршы авыр сугыш елларын хәтерләтеп, җанны тетрәтә. Şükür
шиырын тыңлаған сайын мен Ирак соғыс жылларына әйләнеп кайтам. Бу җыр әрнүдән булай ниндәйдер горурлык тойгылары көч уята. Бу җырны Илһам Шакиров башкаруында да, Фарида Кудашева башкаруында да һәм башкаларның башкаруында ишеткәнем бар. Алар һәрберсе үзенчә башкара, ләкин асылда, нигездә Сара апаның куәтле таланты яңгырай. Менә ул шундай кешеләр була. Ул синең ишеңә дә кирип бармай. Ул сине үзенә дә тартмай кебек. Ләкин беренче очрашудан ук үзенә җәлеп итә. Җаныңа керә һәм җанына ала кебек. Сара апа шундыйлардан иде. Ул үзе ихлас та, сөйкемле дә, алчак та, һәм үзен бер вакытта да кешедән югары, кемнәндер югары итеп түгел. Һәрбер иң бәләкәй кунагы, иң бәләкәй танышаның өчен аның алдында үзен улы күрсәтмәде. Менә минем шундай тәэсир калды. Аның өчен чынлап чын иҗатчы, аның өчен яшь ягы шулай мөһим түгел. Ул бер вакытта да карт Сара апа булмады. Сара апаны карт дип, карчык дип күзалла китерү мөмкин түгел. Ул аны рөхсәт итмәде үзенең хылыкы белән дә, эше белән дә. Менә ниһаять җиңү. Шатлыклы да, кайгылы да җиңү.